Кичә безнең хәзрәтебез, Мухтасибыбыз, Рифкат хәзрәтебез мәрхүм булып китте. Инде 20 елдан артык Лаеш районында имам Мухтасиб булып, инде дин юлында эшләп, аңар хәтле Мәҗәни мәчетендә, Мамадыш районнарында шулай ук имамчылык башкарган кеше. Һәм безнең арабызда кардәшләребез китү, якыннарыбызның китү үзе бер дәрес, вагаз, насихат булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үз хадисендә әйтә иде, үлем турында күп зикр итегез дип. Инде без бер-беребезгә гел үлем барлыгын, үлем сәгатен якынаюын искә төшереп торырга тиешбез. Чөнки без үзебез гел онытабыз моны. Һәм шундый якыннарыбыз, танышларыбыз киткән вакытта инде ул үзе бер дәрес, насихат, инде без дә шулай итеп 2 метр җир астына үзебезнән калачакбыз дип, ягъни нәтиҗә вагаз ясыйбыз. Шуңа инде җеназаларда катнашырга күмгән вакытында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үз хадисендә әйтә иде, "Мар хәтле мин сезне тыя идем зиратка баруын, инде хәзер зиярат кылыгыз, зиратларыгыз барыгыз" дип рөхсәт бирде. Инде зиратларга барып, безнең арабызда 1 ел элек сафта басып торган кешеләр инде бүген көндә юк, бүген көндә алар үлеп киттеләр. Инде намаз да укый алмыйлар, зикр дә кыла алмыйлар, яхшылык кыла алмыйлар. Шул көнгә хәтле кылган гамәлләр генә аларга ярдәм итә. Ва без ул көнгә, ул сәгатькә нәрсә әзерләдек дип үзебезгә сорау бирәбез. Моның турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үз хадисендә әйтте. Дөреслектә кеше үлгәннән соң аны затып баралар, кабергә хәтле затып баралар 3 әйбер. Шуның икесе күмгәннән соң кайтып китәләр. Һәм фақат бер генә әйбер аны белән бергә кала диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Нинди әйберләр алар? Ахлуху ва малуху ва амалуху диде. Аның әхилләре, ягъни туганнары, хатыннары, балалары, малуху аның маллары һәм аның гамәлләре диде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, аның әхилләре һәм маллары кайтып китәләр диде. Калмыйлар. Фақат ул кеше белән кабердә аның гамәлләре генә кала диде. Икенче хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кешенең бу дөньяда 3 дусты бар, 3 яраткан дусты бар диде. Шуның беренчесе әйтте диде, әйтә кешеләргә: Аллаһ юлында сарыф иткән нәрсә синеке диде. Аллаһ юлында сарыф итәсең икән, ул әйбер синеке диде. Үзеңдән саклап каласың икән, сиңа каршы була диде. Һәм ул яраткан дусты, ул да булса малы диде. Ягъни без Аллаһ юлында акчаны сарыф итәбез икән, ул акча безнеке. Үзебездә саклап теге җыеп утырабыз икән, саран булып таратмыйча, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сезгә каршы диде. Икенче дусты Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ул дусты әйтә, мин синең белән гел булачакмын бергә, хәтта Аллаһ Тәгалә хузурына барып җиткәнчә хәтле. Аллаһ Тәгалә ишегенә хәтле барам да мин кайтып китәм, синең белән калмыйм диде. Һәм ул аның туганнары диде. Инде туганнар безне белән бу дөньяда, инде үлгәч безне калдыралар. Өченче дус, яраткан дус әйтер, мин синең белән гел булырмын бергә. Кая гына бармасаң, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ул дусты аның гамәлләре диде. Һәм бу хадисне шарх кылганда галимнәр әйттеләр, һич шиксез бу дөньяда кешегә кирәк булган 2 дусты бар: туганнар һәм байлык. Инде безнең калбыбыз, җаныбыз тели, хатыннарыбыз, балаларыбыз булсын өчен дип. Һәм бәхетле кем? Кемнең туганнары һәм маллары Аллаһ Тәгалә якынаярга ярдәм итәләр. Һәм хәсрәттә кемнең туганнары, хатыннары, балалары һәм аның маллары Аллаһ Тәгаләгә итагать кылудан кымаучалый. Шуннан да инде безнең хатыныбыз әйбәт булса, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, яхшы хатын җәннәттәге яртысы диде. Шул вакытта яхшылыкка өнди икән, безгә ярдәм. Начарлыкка өнди икән, киресенчә безнең душман булырга мөмкин. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтте. Фатх сүрәсендә Бәдәвиләр турында безнең малларыбыз һәм безнең гаиләләребез Аллаһ Тәгалә зикр итүдән
кылмаучылар ди, ягъни онтылып, дөньяга бирелеп, туганнарыбызга, малларга бирелеп, Аллаһ Тәгаләне зикр итүдән без баш тарттык, калдырдык. Һәм безнең өчен гафу үтен дип. Икенче аятта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Мунафиқун сүрәсенең 9-нчы аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтте: "Сезнең малларыгыз һәм сезнең балаларыгыз Аллаһ Тәгалә зикр итүдән, Аллаһ Тәгалә итаат итүдән калмашаламасын" диде. Алар эшлисез икән, сез хәсрәттә булачаксыз диде. Инде без гаилә белән малларга бирелеп, Аллаһ Тәгалә итаат итүне, Аллаһ Тәгалә зикр итүне калдырабыз икән, һич шиксез без хәсрәттә булачакбыз. Һәм моның турында Кудси хадисендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үз пәйгамбәренә әйтә: "Күпме телисең яшә" диде. Күпме телисең яшә, ләкин син барыбер үләчәксең. 100 ел, 1000 ел яшәсәк тә без барыбер үләчәкбез. Кемне телисең ярат, ләкин ахырда барыбер аны белән аерылачаксың диде. Яки ул үлә, яки син үләсең. Барыбер аерылу була. Һәм өченчесе, нәрсә телисең, шуны эшлә. Һич шиксез син моның өчен җавап бирәчәксең диде. Шуның өчен безнең малларыбыз, безнең туганнарыбыз безне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә зикр итүдән ярага итмасын. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Ул көнне Ал-яума ла янфау малу ва ла банун." Ул көнне аның маллары да, аның туганнары да, аның балалары да ярдәм итә алмаячак. Илля мәгәр кем сау сәламәт калб белән Аллаһ хузурына барганча. Ягъни фақат кем Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә өчен саф күңел белән, йөрәк белән бара икән, шул саф йөрәк кенә ярдәм итә ала. Малы да, балалары да ярдәм итә алмый. Бүгенге көндә киресенчә безнең туганнарыбыз безнең дошман булырга мөмкин. Айрак кеше киресенчә ярдәм итүче. Кеше үлеп китә икән, инде әлхәмдүлилләh үз баласын әйбәтләп тәрбияләп, артыннан калдыра икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям зикр иткәнчә, кеше үлгәч җирдә генә әҗер килеп тора диде. Җария садакасы биргән гыйлем һәм өченчесе салих бала. Артыбыздан бала кала икән, 5 вакыт намаздан соң кулларын күтәреп, әтиме, әниме гөнаһларын гафу әйлә дип дуа кыла икән, ул һичшиксез ярдәм итә. Шул ук вакытта, теге елга бер мәртә генә әнинең бер елга килеп мәчеткә садака биреп, калган вакытта дуа кылмаса, инде андый баладан ярдәм юк. Шуңа галимнәр әйттеләр, чит кеше дуа кылып турса, чит кеше якынрак, файдалырак була үзенең туганга караганда. Шуңа үзебезнең артыбыздан салих баланы калдыра алабыз икән, безнең өчен дуа кылып торучы. Иншалла без аның файдасын күрәчәкбез. Шул ук вакытта артыбыздан бала дуа кылып калмый икән, хәсрәттә булачакбыз. Моның турында инде без уйларга тиешбез. Әйтик, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында сахабия, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи сахабаларның хатыннары нәрсә дип әйтәләр иде, ирләрен эшкә озатканда. Акча китермәсәң дә, ачлыкка без сабыр итербез дип. Ләкин син харам юл белән ризык табып, шуны ашап без җәһәннәмгә эләксәк, инде җәһәннәм утының газабын сабыр итә алмабыз диде. Ягъни безгә ни кирәк түгел. Халал юл белән булмаса, мал кирәк түгел. Ач торабыз. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең газабын әйтми, эләкми. Бүгенге көндә балаларыбыз да, хатыннары да кайбер вакытта синең ниң вазифаң, кайсы юл белән табасың икән, табарга тиеш дип. Ягъни ул яктан инде алар безнең дошман булалар. Моның турында да Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтте: "Дөреслектә сезнең хатыннарыгыз һәм балаларыгыз арасында дошман булырга мөмкин. Алардан сак булыгыз" диде. Шуның өчен инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, теге туганнар кайтып китәде. Инде әйбәт бала булса, инде ул дуа кыла, һәм андан файдасы бар. Шул вакытта артыбыздан дуа кылып торучы бала булмый икән, алар кайтып китәләр, аларның безгә ярдәм булмаячак. Икенче зикр иткән нәрсә ул да булса мал, байлыгы. Ягъни без бөтенебез дә байлык яратабыз, ягъни күңелдә бар. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән хадисне аңлатып биргән вакытта галимнәр әйттеләр: ягъни кеше үз артыннан мал калдыра икән, ул мал үлгән кешегә файдасы китерми.
Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, адәм баласы әйтә, "Мәли, мәли, минем малым, минем байлыгым" дип. Валакин ди. Ул байлыктан нәрсә? Ул ашаган нәрсә? Ул бетте. Или киенеп, кием нидә бетте? Тетелеп. Ул бетте. Һәм син Аллаһ юлына сарыф иткән нәрсә генә. Мә ул синең малың диде. Өченчесе ул мирас. Бездә булган мал өч өлешкә бүленә. Беренчесе без үзебезгә кулланабыз, ашыйбызмы, эчәбезме, киенәбезме, һәм без аны белән кулландык, ул бетте. Икенче без Аллаһ юлына сарыф иттек, һәм ул Аллаһ субхану ва тааладан. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям bir юлы сарыкны корбан чалганнан соң итне таратып бетерә бөтенсендә. Илә мәгәр нинең лопатка дип калак сөяге дитте. Шул гына кала. Һәм Айша радиллаһу анха бөтен сарык беттегәр, илә мәгәр шул кисәктән тыш диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям юк ди. Бөтен сарык калды, менә шул кисәктән тыш диде. Ягъни без Аллаһ юлына тараттык икән, ул Аллаһ Тааладан. Һичшиксез без моны күрәчәкбез. Аллаһ субхану ва тааля моның өчен әҗрен бирәчәкбез. Инде аша бетерде икән, ансы бетте диде. Өченче өлеш ул без үлеп китәбез икән, бездән калган мал ул безнеке түгел, ул варисның малы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үз хадисендә әйтте: "Сез нәрсәне күбрәк яратасыз? Үзегезнең малыгызнымы яки варисның малы?" дип. Һәм сахабалар әйтте: "Һичшиксез без ничек без варисның малын яратырга тиеш, үзебезнең малларыбызны яратабыз" диш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Сезнең малыгыз Аллаһ юлында сарыф иткән мал гына сезнеке. Сездән калган мал ул варисның хакы, сезнеке түгел." Һәм бер юлы Али радиллаһу анху үзенең дуслары белән кабер янына килгәннән соң әйтте: "Эй кабер әһелләре, безнең сезгә карата хәбәрләр бар" диде. Сезнең хатыннарыгыз кияүгә чыгып бетте. Топламады, кияүгә чыгып бетте. Сезнең малларыгыз варислар арасында бүленеп бетте, малыгыз да калмады. Бу безнең хәбәрләр сезгә. Сезнең нинди хәбәрләр дип сорау бирә дә, борылып дусларына әйтә: "Һичшиксез бу кабер әһелләре җавап бирә алсалар, җавап бирерләр иде. Инде безгә кабердә фақат тақвалык кына ярдәм итә" дип. Шуның өчен безнең хәзерге булган мал хәтта безнең душман да булырга мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үз хадисендә әйтте: "Закат түләнелмәгән мал кыямәт көндә йылан буларак килеп үзенең нин тишли" дип. Җәберли закат түләмәгән өчен. Ягъни безнең малыбыз безгә карата душман да булырга мөмкин. Шуның өчен инде безнең мөмкинчелек бар икән, инде булган малны күбрәк Аллаһ юлына сарыф итеп, инде Аллаһ Тааладан көтәргә тиешбез. Инде үз артыбыздан кала икән, ул безнеке түгел. Һәм галимнәр әйттеләр, нинди хәсрәттә була шул кеше, кем кыямәт көндә үз теге көчен сарыф итеп җыган малны икенче кешенең мизанында тапса диде. Әйди кеше авырлык белән мал җыя, саранлык белән Аллаһ юлына сарыф итми, һәм үлеп китә. Һәм ул акча мирас вариска төшеп, варис Аллаһ юлына шул акчаны сарыф итә. Һәм галимнәр дә кыямәт көндә шул эшләгән акчасын үзенең түгел, варисның мизанында яхшы гамәлләр арасына күрсәтә. Ягъни ул үзе Аллаһ Тәала биреп якынайра мөмкин иде. Ләкин ул саранлык сәбәпле калдырды, үзе дә ашамады, үзенә дә эләкмәде. Ахирет өчен дә кулланылмады. Һәм варисы Аллаһ юлына сарыф итеп, инде аны белән җәннәткә кергән мөмкин. Бу кеше инде андый нидән мөмкинчелектән мәхрүм булып кала. Өченче әйбер Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям зикр иткәнчә гамәлләр. Һичшиксез без бу дөньяда кылган гамәлләр безнең белән ахырга хәтле булачак. Кабердә безнең өчен шафагатьче булачаклар. Сират вакытында безнең белән булачаклар. Мизанда да безнең гамәлләр үлчәнәчәк. Шафагатьче булачаклар Аллаһ субханаһу ва тааля хисап кылган вакытта. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үз хадисендә, Абу Хурайрадан риваят кылган хадистә әйтә, кешене кабергә салганнан соң, һәм соңгы кешенең киткән тавышы киткәннән соң, аның кылынган намазы баш очында басып торыр дигән. Уң яктан тоткан уразасы басып торачак, сул яктан түләнгән закаты басып торачак.
һәм аяк төбендә кылынган яхшы гамәлләр басып торачак диде. Һәм теге җәберли торган фәрештәләр баш ягына килгәндә намаз әйтер, монда үтү юк, мин җибәрмим дип. Уң яктан кирип карыйлар, ураза бирми. Сул яктан кирип карыйлар, заката бирми. Аяк ягына кирип караганда гамәлләр бирмиләр дип. Ягъни хәтта кабердә ул без кылган гамәлләр безнең өчен шәфагатьче булып торачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ураза һәм Коръән турында. Кем Рамазан аенда ураза тотып Коръән укыса, кыямәт көндә шул ике әйбер шәфагатьче булып килерләр дигән. Аллаһ субханаһу ва тааля сораячаклар: "Я Рабби, ул минем өчен көне буе ризыктан мәхрүм кылды. Мин аның өчен шәфагатьче булыйм" дип. Коръән әйтер, ул минем өчен төне буе йокыдан мәхрүм булды. Мин аның өчен шәфагатьче булыйм дип шәфагать кылырлар һәм Аллаһ Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, аларның шәфагаты кабул ителер дигән. Шуның өчен бүген көндә әле үлем җитмәде икән. Хәтта хәзрәтебез дә 75 яшь булса да, әле планнары күбәйә. Моны оештырабыз, тегене эшлибез дип. Үлем сәгате килде, үлем фәрештәсе килде, көтмәгән вакытта, төгәл вакытта, төгәл минутта җанын алып китте. Безнең үлем вакыты да билгеле. Безнең җаныбыз артыннан да фәрештә киләчәк. Вә шул вакытта безнең белән бергә кабердә кем була дип, без хәзер бүген вакытта уйларга тиешбез. Күбрәк Аллаһка якынай итеп, гамәлләребезне артырга тырышырга тиешбез. Ва кулу каула һәза ва астагфируллаһ ва атубу илейһи.